Бу дөньяда сөю бар әле. Киләчәккә иң якты хыяллар, өметләр белән сугарылган өр-яңа җырларым сезнең өчен, дуслар. Yemin bilmimen, akbaranı görmimen. Bir yigitke aşık buldum, yalgın bulup dürlimen. Açıp ilülerinde, balkıp gülülerinde, muhabbet şarkılar var, atlap ilülerinde. Canımı şarkıcısıman, günlerim gel düşsüman. Sırlı kuzuları sandığa sayrağı kebik üzülüp eyken sözleri dünya yemin bilmimen akbaranı görmimen bir yigitke aşık buldum yalgın bulup dürlimen canımı şarkıcısıman günlerim gel düşsüman nişledim bu yüreğim sayın yoksunam canımı şarkıcısıman günlerim gel düşsüman nişledim bu yüreğimle minutı sayın yoksunam Bizning bit endi yovchilab tanıştırdılar. Yovchiga qadar mana sizning uyingiz bor edimi? Men kimgadir kuyovga chaqirman degan. Men maqsad etib qo'ygan edim kuyovga chaqirdim. Bu so'z shundarsa haq. 6 yil yolg'iz yashab, Aliyam bilan shundan da bek og'ir turmush edi u vaqtda mening. 9 yildan so'ng uyga qaytib kiruv. Şağırım dolu zallar, alqışlaylar, parlaşıp otururlar. İnge koyup benim jırlarımı tınlap otururlar. Anlar indi sen koytasın bu uyga. Әлі yarı uyda o vaqtda yanımda alsuğum bulsa. Alsuğuna bulmağandağı mene yalğız minden ıqşaqlar ol. Yugar xər. Yalğız hanımlar, yalğız yerler bilələr. Yalğızgina uzoq yaşadыңызmı? Men yalğız 2 yıl yaşadım. 2 yıl. 2 yıl. Mene Хания апаны birinchi ko'ruvimiz, aning bilan birinchi uchrashuv. Ani eng birinchi ko'rgan mezgil. Nechik bo'lib esingizda qoldi? Men u vaqtda bitim tanilgan jirshi edi.
Siz аны белә идегезме, иҗатына гашыйк идегезме? Менә шул хакта. Мен гомумән күп еллар төзелештә эшләп, сәнгатьне вообще бернәрсә белмим сәнгать турында. Концертларда, хәтта концертларда йөргән вакыт булмады. Йөргәндә юк иде. Siz Хания Фәрхине белә идегезме? Хания Фәрхине белмәйдем. Телевизорда гына бер күрдем, мен хәтерләмим, ничә елда телевизорда гына шул Алия белән җырлаганда бер күргән идем, шуннан соң күргән юк иде. Sağışları tiz basa sığılsın, minanı uğratıp uzarmın. Yalgışıp abınıp yığılsın, buluşup kulağını suzarmın. Yıldızlar könüleşir tünlerde, beylerge min izlep davallar babarımın. Yıldızlar könüleşir tünlerde, yulağına ut bulup yanarımın. Yaralı yüreğin beylerge min izlep davallar babarımın. Çabasın irdeki şıntılıp, hay vakit bir kırası bulasın. Bulayda yaşayız ıcımakta, nitilep dualar kılasın. Yıldızlar könüleşir tünlerde, yulağında ut bulup yanarmın. Yaralı yüreğin
Менә нәкъ шул җәйне әйтәм бит, үземә максат итеп куйдым. Миңа үз парым, үз ярым кирәк. Кешеләр арасында барлашып утырган табыннарда үзеңнән үзең гаепсезен гаепле итеп, күзеңне аска төшереп утыру, елмаеп сөйләшергә теләгән ниндидер темага сөйләшәсе килгән чакларыңда да тыелып калырга, чөнки ниндидер салкын бер караш тотып алу үзеңдә ул бик авыр, ниндидер бер шәншкеләр тәнеңнән үтеп киткән кебек. Нашы гаепсезен гаепле булып яшәргә тиешмени соң мин дип әйтеп, менә шулай итеп Абылхай белән танышырга туры килде. На беренче күргәндә Хания тоже миңа шул нигә калдырды, именно ул үзенең гадилеге белән. Миңа тегенчектә беренче күрдә шулай шап калды. Шуннан Сабантуена бардык, шуннан кичке Сабантуй, шулай танышып киттек. Сез өйләнермен әле мин кемгә дә булса дип берәр кыз эзләп биргән идегезме шулай? Юк. Уегызда андай уй? Андай уйда юк иде, конечно. Алайса менә өйләнешкәнче сез озак йөрдегезме Хания белән? Без узак йөрмәдек вообще-то. Озак түгел ул күпме? Бер ай, бер ел. Бер айда түгел, наверное, где-то братно. Килеп керде Абдулхай. Шундай мотор, күксел төстәге джинсы күлмәк, джинсы шалбар кигән. Андыйны мин күргәнем дә юк әле. Теге гадәти булмаган. Бик мотор костюм киеп куйган. Озын буйлы, ишек буйлы булып басып тора. Керде дә тукталды. Беренче хис ниндирәк иде? Ул куркуумы, соклануумы? Шәп диде менә шундай. Шәп җегет. Шуннан соң инде хәзер бит нигә киттек Сабантуена. Сабантуенда әлбәттә инде бөтенесе Хания дип киләләр. Менә шунда мин аның күрдем, шунда ук мине былай иттереп, ул беркемне якын китермичә. Менә урталап алып барып, шул чакырылган урынга Сабантуйда безне көтеп торалар иде инде. Утыртып, миңа беренче көндән үк кайбер рамкаларны куеп, шулай булуына карамастан бит инде миңа ошады. Менә миңа нәкъ шул вакытта мөгаен ниндидер үземнең тормышыма әзрәк ниләр кыссага кертү кирәк булгандыр, рамкаларга алырга кирәк булгандыр. Мин бөтенләй белән үземнең бөтен хукукларымны башым аягым белән бирдем.
Vakı yağmur yağar, bütün dünyalarını şılatıp, çeşeklerden güne nur bürküle, küzgü solukun günne jılatıp. Küzgü çeşeklerge kulum suzdım, özemdi geçkine tuttadım. Yağmur bitip yaktı, kıyaş çıktı, sen eğlenip niye qaytmadın? Karanlık bassa yollarına, karşı çıkıp yıldız sibermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Karanlık bassa yollarına, karşı çıkıp yıldız sibermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Altın gözünün sarı suretleri göz aldıma kelip basalar. Seni kütüp küzgü çeşeklerde, salkınlarda çeşek atalar. Salkınlarda çeşek atalarda, avuşarlar kıyaş yağına. Yaman sulap minim bilen berge, olarda bitsine sağına. Karanlık bassa yollarına, karşı çıkıp yıldız sibermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Karanlık bassa yollarına, karşı çıkıp yıldız sibermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Karanlık bassa yollarına, karşı çıkıp yıldız sibermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Karanlık bassa yollarına, karşı çıkıp yıldız sibermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Süyüp hislermeni yaڭartırga, küzgü çeşeklerini dermen. Yazмышны өзің табылып, өзіңче яшәргә кирәк. Үзеңнең сукмагыңа салырга кирәк, үзеңчә матур барырга кирәк. Ничек уйлыйсыз, язмыш кешегә хуҗамы, кеше язмышка? Үз язмышыңны үзең алып бармасаң, үзең хуҗа булмасаң, яшәп булмый. Мен шулай дип. Демәк, уңу үзеңнән тора. Үзеңнән тора.
edim sen. Yürektegi yaram direneye bara, ko'ngilda hamon shu jirim. Seni suyab ko'ngil suymay mumkin tugul, suymay mumkin tugul. Ko'z nurim, yurakdagi yaram direneye bara, ko'ngilda hamon shu jirim. Seni suyab ko'ngil suymay mumkin tugul, suymay mumkin tugul. Ko'z nurim, seni suyab ko'ngil suymay mumkin tugul, suymay mumkin tugul. Ko'z nurim, suymay mumkin tugul. Ko'z nurim. Ellemine senden başka yaşay olmaz desen mi? Bana diyen itip yaşap yatkanını bilmesen mi? Bana diyen itip yaşap yatkanını bilmesen mi? Yaşarmen, yaşarmen, min de yaşarmen sensiz. Quyoshsiz kunlar buolsa, oysizda kunlar buolsa. Yaşarsın, yaşarsın, sen de yaşarsın minsiz. Tabiatda bir tuttavsiz yozdirdi buylaysan mı? Ellemening aşıklarını ozdirdi buylaysan mı? Ellemening aşıklarını ozdirdi buylaysan mı? Yaşarmen, yaşarmen, min de yaşarmen sensiz. Quyoshsiz kunlar buolsa, oysizda kunlar buolsa. Yaşarsın, yaşarsın, sen de yaşarsın minsiz. Yaratmayım deb o'zingni ham meni aldalaysanmi? Turmushingda men jetmavin hamon anglamaysanmi? Turmushingda men jetmavin hamon anglamaysanmi? Yaşarmen, yaşarmen, men de yaşarmen sensiz. Quyoshsiz kunlar buolsa, oysizda kunlar buolsa. Yaşarsın,
Bulsaydı eğer bullarımda Quyosh bilan ayının nurlari Birer idim siva jami qayım Bar nurlarının sünnet yollarım Kerer idim aşık terezenden Nur işine şuma putalık Sığar idim can tenine erip Ömürlükке kalıp yuvalıp Kerer idim aşık terezenden Nur işine şuma putalık Sığar idim can tenine erip Ömürlükке kalıp yuvalıp Күңеліңді нурлар сүне қалса Мен күтәрмен аяз күніңіне Ишеттерсің хәбәр җилләр аша Сагыш тулы моңлы үнемне Керер идем ашык терезеңнен Nur işine şuma putalık Sığar idim can tenine erip Ömürlükке kalıp Kerer idim aşık terezеңнен Nur işine şuma putalık Sığar idim can tenine erip Ömürlükке kalıp yuvalıp Kerer idim aşık terezеңнен Nur işine şuma putalık Sığar idim can tenine erip Ömürlükке kalıp yuvalıp Ömürlükке kalıp yuvalıp Сіз күйеуге шыққан шағында Әй, мәхәббәт дип кенә чыктыгызмы? Натлыхай бала күйеугә чыккан чагында. Әллә инде кара әле бу тормышны алып бара торган, мине бәхетле итә торган ир-ат икән дип аяк акыл белән уйлап чыктыгызмы? әлбәттә аяк акыл белән.
Әлбәттә, аяк аклы белән. Әлбәттә, бик нык тартылу кеше аңа иратка булган хатын кызның тартылу кеше бик нык көчле иде. Әмма мин аңа ышандым. Ул минем янымдагы иң зур терәк. Яраттыра торган, ышандыра торган терәк икән. Шулай булмаган очракта мага әнмән юк. Чөнки минем балам, кызым, Алиям бар. Әнә сез мәхәббәт безнең тора бара килде дип әйтә аласыз. Юк, Ничек сезнең? безнең беренче көннән үк мәхәббәт бар иде. Ул мине беренче көнне үк кулына күтәреп алды. Чын мәгънәсендә бик кыю адымнарда булгандыр инде ул. Беренче очрашкан көнне ул мине шул Казанка елгасыдыр инде теге бакча. Бая кармак тотып балык тотарга төшүп киттик, мунча биткәнче дип. Мунча ягылган бит инде. Табын каратыралар бит инде. Анда танышлар. Без имештер балык тотабыз дип. Сабан туйназ арылып кайткан бит инде. Кармакны неге салып куйдык та суга. Менә шунда оныттык. Шунда ук менә беренче көнне бер-беребезгә тарттылдык. Шуна ул мине күтәреп, шул байтак кына да бер ярты чакрым мине күтәреп алып менде. Ул үзе бик җитди дә бер уйлаганда менә шундай ниләргә теге шундай әйберләр белән шаккатырып куя ул көтмәгәндә. Мин сиңа ничек дип әйтәм әле? Бүгенге концерттың тормышыңдагы, гомереңдәге иң төп концерттың бүгенге көннән синең киләчәгең башлана дип. Концерт алды сәен әйтәм бит. Белмим. Бүгенге концерттан синең киләчәгең башлана. Бар, кармы дисәм ике күзем бар, сөйләшергә татлы сүзем бар. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Якын дуслар бар, моң салырга сайрар кошлар бар. Күңел иркен кабул итәр бит, барыбызга уран җитәр бит. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Эшләр бар, күрелмәгән тәмле төшләр бар. Болыттар атырга җилләр бар, аяк басмый калган җирләр бар. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Мин, тиз китәргә әле гашык мин. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз китәргә әле гашык мин. Тиз китәргә әле гашык мин. Бу дөньяга тамамы гашык мин, тиз
китерге әлі ашықмын, бұл дүнияға тағам ғашықмын. Тез китерге әлі ашықмын, тез китерге әлі ашықмын. Біздің жақта келін деп айту, ол бетіне кішіні әзірәк читлетіп айту, бізде сразу қызым деп айтады. Алар, білмеймін, аларда айырмайық. Даже өзлерінің қызларына қадар қарағанда да қанияны көбірек яратады.
Birinchi kundan bizning oralar bek yaqin bo'lib ketdi. Boshda endi ular mening tege avul balasi ekanini baribir tege anglab bitirmaganlardir endi. Jarsa bo'laroq men narsaga tutinsam shuni tege qaytib qo'yib qo'shib o'tirganim yaratdim. Ishlaganimni ko'rasim yaqin etganlardir. Aytib endi shulay ishlaysan, bulay deb hadising ekan qizim deb yaqin etdilar. Ul tege jarsa degan aybirning men Nechik deb aytdim, alдағы ортадағы кефтені biz жемердік. Хания бит ул гади авыл кызы бит ул. Авыл кайткач авыл инде авыл кызы булайын. Ул шулай ну идеан деп идеан юганы югын, но ошога пишип барлыгы белән эшли. Сибирке теге мунча Сибиркеда сындырып кайтырга мөмкин. Ул мына гади авыл хатын кызлары дип мен әйтәм. Сыйыр суы беләмсең? Сыйыр суы белән. Авылга кайтсам, ишекне ачып керәм дә мине авыл хатыннан берничә тайрылып булмый. Бәлки миңа җиңелрәк, миңа уңайлырак булсын өчен әйтәләр микән менә кызларым да, Абдулхайда, син бизәнмәгәндә без син безгә ныграк якын, ныграк яратабыз дигән әйберләре бар аларның. Мин инде өй кешесе, өй аларныкы ныграк буламдыр дип аңлыйм мен аны. Менә бигрәк тә бу кичкенәсе инде. Мин каядыр нигә теге салоннарга бара башласам, нигә кирәк инде аны? Яисә кайткач та тизрәк минем бизәнгәнемне юдатып ташлыйсы килә. Алсын. Чөнки мин аны канысы аныкы булып калам янында. Ayırsa da yollar
jırlardan Ayrılmamın sizinin jırlardan Балалар белән сезнең кайсыгы шөгыльләнә? Ну, балалар белән мин аларны үзем кебек тиң куярга тырышам. Олы кеше кебек итәм. Мин аларның фикерләре белән уртаклашам, аларның фикерләрен тыңлыйм. Шул фикерләр белән мин аларны олы кеше итеп уйларга һәм яшәргә тәрбияләдем. Менә бүгенге көндә тәрбиялим. Ул өйрәтә әле ике кызымны, өйрәтә ничек эшләргә, ничек тормышны алып барырга, һәрбер нечкәлекләренә кадәр. Ул сезне дә өйрәтәме? Өйрәтә. Өйрәтә ул галый. Гомумән һәр өлкәдә иҗатта, шәхси тормышта Өйрәтә. Ул бит миннән 7 яшькә ала. Барыбер ул күп нәрсәне алдарак белеп өлгерә. сез әйбәт укучымысыз, өйрәнәсезме? Тырышам инде. Тырышам. Шулай да менә Габдулхай абый ниндирәк әти? Усалмы, таләпчәнме? Яки Икесе дә. киресенчәме? Икесе дә бар. Ул кулында да күтәреп йөртә балаларны. Алар өчен ул тормышы белән менә гастрольдән кайткач, алар тормышы белән яши ул. Авыр чаклар булса әти кирәк. Елмаерга төшле иңнәргә. Әти булса янда курыкмыйча. Елмаерга була көннәргә. Әтием яклавын, әтием саклавын. Тоеп үсәм хәзер, тоеп яшим. Ишетмәсә иде. Балалар бер кайчан нәфсин ятим. Иң олы рәхмәтем Алия өчен әлбәттә Габдулхайга. Ул беренче көннән үк Алия аны якын итеп алдына менеп утырды. Ничектер менә күрәсең аңардан Габдулхайдан җылылык бик нык килгәндер инде. Һәм монда Чаллыга күчкәч, мәктәпкә баргач, фамилияң ничек дип сорагач, Биктахирова дип үзе сайлады фамилияны. 2нче класста укыйды бит инде. Ул бит инде зур гына бара, ул бала ул вакытта, ул яшында. Менә шулай итеп үзе сайлады. Габдулхайның күзеннән яшьләр килде. Бик игътибарлы, бик матур итеп кабул итте Алияны һәм ул тема бездә күптән онытылды инде. Безнең әти бер генә хәтта менә әйтәм буай хәтта нигә дә Алия асыл белмиде. Ул турыда белән сөйләшкәне бездә юк. Аларның әтисе берәү.
Nişiklərdə yatarsın his bilən tüngül tulu Yüreklerine kavuştursun ey ufak ozan yıllar Nişikler yalnız yaşarsın zor bilen dünya tulu Aralarını yakın aytsın bu ufak pazar yolu Nişikler yalnız yaşarsın zor bilen dünya tulu Aralarını yakın aytsın bu ufak pazar yolu Aralarını yakın aytsın bu ufak pazar yolu Aralarını yakın aytsın bu ufak ozan yıllar La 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 Менә шулай син аларга әзрәк әйтеп торырга кирәк. gözlerin Tanış yoklar
Sular ürege akmıydılar Minim yaşlıkka ağa Berşe suyu gidergen Şişme buyuna taba Bakmada tiyende Basmada şiler Diksini sağana Erinigen yürek Şakırdı kuzuların Yüzüne deşip Uğra yollar aşağı Aytkanıma yaşlek Sular ürege akmıydılar Üngülde ağa iken Kütüp argan күзілер Сөнәдә янам икән Басмада тигәндә Басмада шиләк Тик сине сағынып Әрнегән йөрәк Шакырды күзләрен Үзенә дәшеп Урау юллар аша Кайтканыма яшьлек Sular ürege akmıydılar Ürlerde güller var bit Sen minem yüzük başıma Uyılıp kalgan yarı bit Basmada diyende Basmada şilek Dik seni sağınıp Derinigen yürek Şakırdı kuzuların Yüzüne deşip Uğra yollar aşa Kaytkanı bit yaşlek Барам уйлар кочагында юлда утылар жемелди Бүтүн гөмүр туташ бир юл Ничек утыйм жеңелми Жер yüzүндө шәһәрләр күп Авылыма җитмиләр Синдә үткән күргәннәрем Күз алдымнан китмиләр Жер yüzүндө шәһәрләр күп Авылыма җитмиләр Синдә үткән
Ой, әйбәт уйнайсыз егетләр, менә бу җырны әйбәт уйнадыгыз. Сезнең тарафтан аңа карата инде шикләүләр булырга мөмкин. Юк. Бер очракта да. Юк. Но мен үземнең фикеремне әйтәм, ниндирәк булырга кирәк, ничегрәк киенергә кирәк, мен әйтәм. Кешене бер вакытта үзгәртеп булмый. Кешене үзгәртү өчен үзең тәртипле булырга тиеш. Беренче чиратта шул. Менә үзеңнең тәртибең, үзеңнең көн күрешең белән син тәртипле буласың икән, кеше шуңа карап үзгәрә үзе. Якында булган кеше шуңа карап. Менә бит әйтәләр, кемнең арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың ди. Менә ул дөрес мәкаль икән. Бик күп психологик ниләрдә әйтәләр бит психологларны. Үзгәртергә тырышмагыз ирегезне әйтик, үзгәртергә тырышмагыз хатыныгызны. Ул ничек булган шулай булып калачак, шул килеш яратыгыз дип. Мин барыбер башкачарак фикердә. Ул әгәр дә бер-береңә зур олы хөрмәт булса, ул барыбер телисеңме, теләмисеңме, бер-береңнең тормышына, характерына шулай киреп, бергә кушылып ага ул үзгәрәсең. Мин дә үзгәрдем. 9 ел эчендә байтак кына үземнең принципларымны мин Габдулхайга яраклаштырып үзгәрттем дип уйлыйм үземне. Ну, ничектер мин аңларга тырышты, мин аңларга тырыштым. Дөресен әйткәндә, менә бүгенге көнгә кадәр без ничектер Бер-берегезгә юл куясыз. юл кую кирәк ул, юл куймыйча булмый. Юл куеп эшләргә кирәк, обязательно яшәргә кирәк. Ялгышмасам, менә сезнең йолдызлыкларыгыз да бер үк булай. Без бит инде икебез дә игезәкләр вообще-то. Ул 30 майда, мен 1 июньдә туган. Ну, ничектер мен ул йолдызлыклар белән как-то килешеп бетә алмыйм. Менә мин күп ниләр укыдым шул йолдызлыклар турында. Ну, анда төрлесендә төрлечә язалар. Мәсәлән, кайсы очрагы белән килешмисез? Анда нәрсә диелгән һәм сез үзегезне Мин- ни дип уйлыйсыз? Мен всегда һәрвакыт тырышам реально карарга тырышам. Хания ул әзрәк хыяллырак кеше, Иҗат кешесе. иҗат кешесе, шунлыгы белән дә уже кешене яраттыра һәм бүгенге көндә матур җырлар тудыра, шуның белән яши. Ул бит инде хатын-кыз гомумән бик хисле кеше. Иҗат кешесе икеләтә. Ә ир-атлар киресенчә. Бу чыннан да шулаймы? Әллә сез икегез бер төрле халыктамы? Бу очракта. Юк, мин бик Кайсыгыз реалист? Кайсыгыз Габдулхай реалист. Ну, вакыты белән минем дә булай инде. Мин бик нык кешеләр белән аралашырга яратам. Мин бик теге тусовкалар дип әйтәләр бит инде. Менә шул концертлардан соң бергә булган җыелышкан артистлар белән аралашырга, шагыйрьләр белән озаклап сөйләшеп утырырга яратам мин. Фикерләр алышырга яратам. Менә бу әйберләр инде ул бит инде теге үзеңнең казаныңда гына кайнап булмый. Шушы башта миңа бик авыррак иде, әлбәттә, Габдулхайга торган. Хәзер инде ул аңлый әзрәк. Әмма аңа бар бик ошаган кешеләр, ошамаса ошатмый да инде, ошатмый да куя. Каядыр барып, кемнәр беләндер утырып, яисә рестораннарда бит инде ир-атлар чыгып китәләр дә, рестораннарда утыралар, казиноларда утыралар бит инде. Киде. Хоккейда юк. Кигә дә бармыймы? Юк. Аның миңа калса менә шул Алия Алсу, мин хоккейда шул Балыкта шул. алтын балыгын тоткан инде. Хәниф, ул булай Мин белмисез. әйтәм. Мәсәлән, сез тусовкада каласыз, ул балыкка бара. Юк. Ул аны күз алдына китерә алмый. Ул минем тормышым өчен, мин аны шулай аңлыйм. Ул көнләшү дә түгелдер. Җаваплылык итеп, үзен бик артык җаваплы итеп тота. Ничек инде ул балыкка китсен дә, мин шунда торып калыйм да, минем белән берәр нәрсә булса. Аның белән бер нәрсә булса. Яисә аның белән берәр нәрсә булса. Аны күз алдына китерә аладыр дип уйлыйм мин. Авыл кишәсе
Adam gitken izlerden Yıllar ötüptik biz gene Biraz gına özgergen Çişmelerde giriler şayıkam Şaşımını parayım ele Senin bilen oğul kişim Bir kaytı vurayım ele Çişmelerde giriler şayıkam Şaşımını parayım ele Senin bilen oğul kişim Bir kaytı vurayım ele Yanlarımda seni var kebek Çişme bu yana düşkeş Eğlenip kaytırıp yaşlılık Salkın sularını şikeş Çişmelerde diriler şayıkam Şaşımını tarayım ele Senin bilen oğul kişim Bir kaytı vurayım ele Çişmelerde diriler şayıkam Şaşımını tarayım ele Senin bilen oğul kişim Bir kaytı vurayım ele Ultumay verinşe sahne haber Ultumay ahidil salavat Ultumay verinşe sahne haber Unutalmay ahidil salavat Şişmelerden sular alsam Şilegim tularım iken Eğer kaytıp seni göresem Көңелім bularım iken Yaşlık kolgan ağıl kişin Біргелеп өтігелі Сағыну толы көңіллерінің Йомғағын су тигелі Яшлық қолған ауыл кешін Біргелеп өтігелі Сағыну толған көңіллерінің Йомғағын су тигелі Яшлық қалған ауыл кешін Біргелеп өтігелі Сағыну толы көңіллерінің Йомғағын су тигелі Сағыну толы көңіллерінің Йомғағын су тигелі Хания Павел сәхнәдә чыгыш ясаган чагында аңа сокланып караган башка ир-атларның аңа сокланып караган күрү сездә нинди хисләр тудыра? Кемнәр шул хиссе тудырмыймы? Yok. Biz bit инде Хания әйтә бит 24 сәгать без бергә дә шуннан да бер гел бергә вообще-то. Без бер-беребезне шул кадәр белгәнбез вообще-то. Андый ниләрне мин вообще уйлаган. Ул хисләр миндә уянмый нигәдер.
Киресенчә дә булырга мөмкин бит. Ханева үзе бик көнчел түгелме? Ничегрәк ул? Ну анда барың да зарек. Көнләшүен сиздерәме соң? Yok сиздермей. Yok сиздермей. Сездә Yok сиздермей. Ул бит инде нәрсә табигать бит инде матурлыкны яратырга кирәк. Менә шушы концертлардан соң без яңадан бер-беребезне яңадан белгән кебек булабыз Габдулхай белән дөресен әйткәндә. Аңа күрәсең тамашачылар күзлеге аша ул карыйдыр. Ә мин эшемнән канагать булып, ул минем өчен шушы сәхнәгә чыгып, горур булып басып торуыма, аның теге ныклы терәк булып, сәхнә артында бит ул я залда, я сәхнә артында аны бөтен җирдән дә, бөтен нидән дә ул менә шулай карап эшләп тора. бөтен җирдә дә бар. Ул бөтен җирдә дә бар. Менә шушы мин бит аны беләм, ул шушында ул теге сәхнәнең ныклы фундаменты икәнен. Шундагы уңышыннан соң без концерттан соң яңадан biz ничектер теге араларыбыз якынайып, гел матур гына буласы килә бер-беребезгә. Ул бит инде барыбер менә хатыныны сәхнәдә шул дәрәҗәдә матур килеш күрү яңадан гашык итә микән? Ничек уйлыйсыз? Бу сизеләме сезгә? Хәзер Габдулхайга Сез ничек уйлыйсыз? Сизелә. Шулай да күңелнең бер генә пешмәгәндә булса да, бу бит минем хатыным дигән уй бармы? Бу танытып да уйлаган юк бит. Ну Шундай бер рәхәтлек хисе буламы микән? дөресен генә Ләйлә уйлаган юк анда шуннан да. Чыннан дамы? Шуннан да я. Шулай да менә әйттек, Габдулхай абый көнләшә дип. Әмма сез үзегез. Ул мин бигрәк нык көнчәм. Сез тагы да ныграк Ныграк көнләшәсез. көнчәм. Искән җилдән дә көнләшә. Сез Аны сиздерәсез. Габдулхай белә. Шуңа күрә ул без мөгаен шуңа күрәдер дә бер-беребезгә сәбәп бирмибез. Иратка ул теге жүләр көнләшү булмаса, минем уемча бит ул менә теге матур итеп көнләшү. Менә шит күзләр карап соклана минем иремә. Мин аның белән горурланам беренчедән. Һәм ул да матурлыкны күрергә тиеш. Матур кызларны мин үзем күрсәтәм аңа. Каран мин нинди матур, нинди матур. Bakkan asu dağnırları Ninlerminen süyüp üstürdi Şişmelerinin baldan tatlı suyu Yanıp yeşer üçün düşü birdi Soğundurdu apazı yakları Yolga geçti soğunu soğuşum Yeşili gözü kolğan sokmaklardan Yügüre kaytıp barışım Soğundurdu apaz yakları Yolga düştü soğunu soğuşum Yeşili gözü kolğan sokmaklardan Yügüre kaytıp barışım Şitte yürügen gaziz balalarım Muңlarını alıp gittiler Şul muңlarga düşken isemingini Мәңге ұмтылмаслық еттілер Соғындырды апазы яқылары Юлға көшті соғыну соғышым Яшілі күзі қолған суқмақлардан Йүгірі қайтып Büdürek dalga Dolaşağım kaldı beylenip Şul yıllarga ötüp bulmaz mı deyip Jeyler sayın koytam eylenip Soğundurdu apaz yoqları Yolga düştü soğunu soğuşum Yeşli güzü kolğan suqmaqlardan Yügüre qaytıp barışım Soğundurdu apaz yoqları Yolga geçti soğunu soğuşum Yeşili gözü kolğan suqmaqlardan Yügüre qaytıp barışım
apazı yoqları Yolğa düştü sonu sağışım Yeşili güzü qolğan sokaklardan Yigire qaytıb barışım Soğundurdu apazı yoqları Yolğa düştü sonu sağışım Yeşili güzü qolğan sokaklardan Yigire qaytıb barışım Yigire qaytıb barışım Kimni saylab aldың мында? Хания Габдулханымы, Габдулхай Ханиянымы? Мағайын мендер. Мендер. Кімнен көбірек оңды? Икебіздәдір мағайын. Икебіздәдір. Мен бұл тұрмышымда башқа иратны янымда күзалымда кетірен. Керек та түгел. Ол яши нешектір. Пик жақын қадарлы туған кебек бола башлайды. Күкірәгімді Йөрәк барын тоям Инде нише Күннәр нише төн Яшьлегемә яулык булгап йөрим яшьлегемә Нишләттең син мине нишләттең Яшьлегемә яулык булгап йөрим яшьлегемә Нишләттең син мине нишләттең Hiçbir kurmay yirgen güllerime Qabat qarim iyilik Kişilerinin yüzlerine qarim yüzlerine Yüzlerine qarim suyunuk Kişilerinin gözlerine Qarım yüzlerine Gözlerine qarım suyunu Bir gazapsız yürgen günlerimde Sağış şatlıklarını çektim Яшьлегемә яулык булгап йөрим яшьлегемә Мөхәббәтем мине нишләттең Яшьлегемә яулык булгап йөрим яшьлегемә Нишләттең син мине нишләттең Нишләттең син мине нишләттең Мөхәббәтем мине нишләттең
концертларда мен гади караучы булып үземне хис итәм һәм шул күзлектән чыгып мен Хәниягә әйтәм. Менә Хәния бу җырларны халыкка кабул итми. Бу җырларны чырып калдырырга кирәк. Или бу җырларны алыштырырга кирәк. Тыңлаймысың? Тыңлый, әлбәттә. Ул әйтсә, мин ничектер үземне үзем ышанычлы барыбер тотам. Хәния менән монда булай, чөнки ул яхшы белә, көне-төне ул минем белән бергә. Мин бит үземне үзем күп вакыт күреп бетерә алмыйм. Ул мине сәхнәдән дә күрә белә, ул мине тормышта да күрә белә. Әмма ул иренми үзенә ошаган әйберне һәр вакыт миңа әйтеп җиткереп, матур сүзләре белән минем күңелемне үстерергә. Гомумән матур сүзләр дигәннән ул төшетелек шуме? Матур сүзләрне еш әйтәме? Әйтәм бит, ул хатын-кызны олылап, зурлап, яратып, хөрмәт итеп шулай. Ниндирәк сүзләр әйтә ул? Гомумән сез бер-берегезгә ничек дәшәсез? Сүзләр, матур сүзләр күрмәйме? Без ничектер беренче көннән үк без бер-беребезгә бәгърем дип дәшәргә. Өйрәнелгән безнең һәр вакыт. Рәхәтләнәбезме, Петруша? Ürler yağlab gümür itildi. Ürler yağlab gümür itüleri. Uqnarga bugün kitirdi. Uqnarda basılıp duram canlarımda. Şunday yüreğidinni Uqnarga başını birirlik Kese jiңe almaz ağırlıkны Jiңip çıgar kebegidin bi Uqnarda basılıp duram canlarımda avurmağına Döşme miğe yanlarıma kilime Kullarını suzma kulıma Döşme miğe döşme yanlarıma kilime Kullarını suzma Birigizini de күрәсем килде. Жаным мәрне, жаным яралы. Кит янымнан. Күрсәтәсем килми. Ярдәмнәргә мохтаҗ чагымнан. Дәшмә миңа, дәшмә тимә янарыма. Кулларыңны сузма кулыма. Үрләр яулау кирәк булды микән? Үткәннәргә инде юк юллар. Биегрәк булган сайын үрләр
Әйтәм бит, ялгыз вакытта гаепсездән гаепле булып яшисең. Җырларга да шул салына. Мин үземне янымда Габдулхай булганда, ирем, ирле хатын буларак иреклемен мин. Мин нәрсә турында телим, шуны җырлый алам. Янымда кашыда утырган парларга нәрсә телим, шуны әйтә алам, сөйләшә алам, ире белән рәхәтләнеп, чөнки минем дә ирем бар. Мин инде гаепле итеп синең ирем белән сөйләшергә рөхсәт итеп күзеннән сорап була итеп, минем янымда ирем бар. Мин рәхәтләнеп, шаярып, шаярту сүзләре белән сөйләшеп утыра алам, чөнки миңа аның ире кирәк түгел. Минем үземнең ирем бар. Günler dualsa, aysızlar günler bulalsa. Нинди генә үпкәле чакларым булса да, ул күңелемдә шушы ярату һәрвакыт җиңеп бара торган булды. Аның да шулайдыр дип уйлыйм. Нигә ул алданрак очрамады икән дигән чакларыгыз булдымы? Яки киресенчә, мин шундай авырлыкларны күрмәсәм, бу хәлгә җитмәс идем дип уйлыйсыз? Юк, мин үткән гомеремне бер кайчан да үкенмим, чөнки әгәр дә мин шушы үткән гомерем шулай булмаса, шушындай авыр да кайсыдыр вакытта үткән гомергә мин теге авыр вакытлардан гына туры димәс идем. Бәхетле дә, шатлыклы да, шушындай гомерем булмаса, мин бәлки бүген Габдулхайның да кадерен дә белмәгән булыр идем. Бәлки без башкача, бәлки яшьлектә очрашкан булыр идек, аерылышкан да булыр идек. Нәкъ вакытында без аның белән очраштык. Еллар үзенекен ала инде, сүздә юк. Әмма күңелең менә шушы бүгенге тормыш, яшәлгән тормышыңнан тәҗрибә җыеп, күңелнең үсүедер миңа. Күбәләкләп яуган аппак карлар килеп куна битем очларына. Күзләремдә ай һәм йолдыз нуры, бөтереләм хисләр кочагында. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән чиям дидең. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән чиям дидең. Күкрәгемә кысып җылытырмын, чиям дидең сине ишетмәм. Мондый татлы, назлы сүзләрне бит мин тик тәүге тапкыр ишетәм. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән чиям дидең. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән чиям дидең.
жетеклешип барган парлармыда сен бит миңа бүген сүйем дидиң кыш күнүндө пешкен шием дидиң сен бит миңа бүген сүйем дидиң кыш күнүндө пешкен шием дидиң кыш күнүндө пешкен шием дидиң Бар да яхшы булар. Бар да яхшы булсын. Һәр туачак көн сезгә көтелмәгән бәхетләр, көтелмәгән шатлыклар алып килсен. Ә инде минем җырларым тормышыгызда бер-берсен сөйгән йөрәкләрнең хисләрен тагын да тирән әйтсен иде. Ялгызларның күңеленә юаныч, таяныч булсын. Гаилә учакларыгызны тагын да дөрләтеп, яндырып җибәрсен.
Bir-birimizga bulgan muhabbetimiz sünmesin, sürülmesin. Dünyalarımız imin bulsun.